Xeyirli günler, xeyirli kişiler. İjadi kanalıma hoş geldiniz. Qozdan Avliyesi dep atalgan povestimning davamını okuyayım. Rahim etip tanlağız. Автор Айзрек Кереева Акшура. Zeyrek, İstanbul şəhərinin Konstantinopol çağında oq məşhur bulğan bir ülüşü. Munda bırınғы Vizantiya monaqları, baylары yaşagan. Türkler Konstantinopol şəhərin qullarına düşürgeç, biridегі zor taş ibadetxana məşitke eylene. Birinci Hazret Zeyrek isimli bulğan. Tatarçalap etkende Zirek bola. Tura bara məşit tiresi Zeyrek dep atala başlagan. Zeyrek, altın mügiz qultığı yarından көтерілген qalqılıqqa bir minip, bir düşüp yürü turgan tar uramlardan ibaret. Uramlar ise bir-birsine direp tizilgen. 2-3 qatlı, balkonlu ağaç yurtlar, alar arasında tüzilgen kichkine meşitler, dervişlerinin tekkeleri, yurtları, şunda isimleri taşqa oyulgan көренекле din әһелләренең каберлекләре белән шыплап тулган. Өйләр тирәсенә утыртылган кәстәне, инҗир агачлары, урам юлларын, кышларын, диңгез ярларыннан күтәрелгән җилләрдән, эссе көннәрдә кояш кызуыннан ышыклый. Җимешләре иртә таңнан Аллаһка зикр әйтүче кош-кортларга бер нигъмәт. Балконнарга кадәр үрмәләгән әрсез йөзем агачлары исә Qatlı-qatlı ızın kövseleri, jeyinki yafraqları bilen ağaç üylerini qaplap, munda yaşauşiler yine tanıgan, bilgen dervişlerinin мәңгілік sirlerin yaşıra tüslü. Balkılıktan tire-yüngə көз salsam, bir tarafta Süleymaniye Meşidi İstanbul'un şöhretli bir şəhər ikenligin iskerdi. Көз qaraşı dünyanın türlü illerin tutaştırgan su yolunun bir mühim ülüşü bulgan Bosfor boğazında yüzgen kıymelerini karşı ala. Uzatıp qala, sıklanıp şəhərinin Aziya yağı manzarasını gize. İkinci tarafta altın mügiz koltuğu yarları көріне. Bu жернең Konstantinopol шырыннан ук башланган кабатланмас bir мөхите әле күп-күп гасырларны узып дәвам итәр төсле. İstanbul'ның бұрынғы серле йөзе сакланган җирдә 17нче гасыр башында Шейхелислам Шивизаде Мәхмәт әфәнденең кызы Өмме Гөлсем bir мәчет төзәтә. 300 елдан соң 20нче гасырның беренче яртысында әлеге тарихи мәчеттә Abdülgaziz el-Gazani imamlık etti. Ümmü Gülsüm meşitinde imam bulgan yıllarda Ramuz el-Hadis kitabın Türkçe'ye tercüme yasap okuttu. Şol çaqta cemaat arasında söz taraldı. Meşiti kichkine, әмма imamının ilmi hem aldan kuruşenligi океан kadar, darya kadar. Газиз хәзрәт йөргәндә кулларын артка кушырып кую гадәтен Казаннан алып килде. Яшүсмер чактан үзенә беркем игътибар итмәсен өчен шул рәвешле йөри иде. Кулларын артка кушырган, карашы аяк очына төбәлгән. Салкынча һаваларда күлмәк өстеннән кыска җиңле камзул кия. Бу да бабалары җиренә хас бер гадәт. Моннан тыш, зәңгәр күзле, ак йөзле булуы аны үзгә итә. Башка тарафлардан килүенә ишарәләп тора кебек. Үзе имамлык иткән Өмме Гөлсем мәчете мөнбәренә гадәттә кулына бер китап тотып чыгар. Бер көнне аны шуннан укып сөйли дип уйлаган шәкертләре китабын сорады. Арадан берсе, әрсезлеге өчен кыенсынып кына йомшак тавыш белән: "Әфәндем, ул хутбә китабыгызны тәрҗемә итеп җәмәгатькә таратсакмы?" дип мөрәҗәгать итте. Мин ул китаптан укымыйм. Китапны бары кулымда гына тотам. Хутбәнең темасы, эштәлеге, җәмәгатьнең күңелендәге хисләренә һәм мәгънәви теләкләренә күрә барлыкка килә, диде хәзрәт. Бираздан шәкертләре уйларыннан кире кайтырга теләмәгәнне күреп, тыныч кына аңлатты. Кайчак хутбәгә чыкканчы уйланам, темаларны сайлыйм. Нәрсә сөйләячәгем турында карар бирәм. Әмма мөнбәргә чыккач, ният иткән темам башымнан чыгып китә. Алдан һич уйламаган аят һәм хәдисләрне сөйлим. Моны да җәмәгать
тілегенге күрә килеп чыккан бер хәл итеп кабул итәм, диде ул. Берсендә шәкерт Нуретдин Томшу белән араларында шундыйрак әңгәмә корылды. Нуретдин хөтбәләрне язып барырга ниятләгән иде. Остаз аны бу эшеннән тыйды. Вәгазь тыңлаганда язу түгел, һәр төрле хәрәкәт ясактыр дип кисәтте. Шәкерт җырланып былай диде: Алайса мин мәчетнең тышында утырамын, ашык тәрәзәдән тыңлап торырмын. Шулай язармын. Ул вакытта җәмәгатьнең тышында калырсың. Җомга әдәбе бозылыр. Димәк, бер чара гына кала. Башка бер мусулман кардәшебезне китерим дә, ул язып утырсын. Ләкин хәзрәт моңа да ризалыгын бирмәде. Шуңа карамастан, Истанбулга Сенеркент шәһәреннән килгән яшьләр 50нче еллар башында атнага бер чыгарган газеталарында хәзрәтнең исемен куймыйча гына вәгазьләрен нәшер иттеләр. Тагын бер шәкерте, югары уку йорты студенты Мазһар Өзман остазының җомга хөтбәләрен мәчеттән кайткач теркәп куя торган булды. Һәр гамәле үрнәк, зур ихтирам казанган хәзрәт сүзен үлчәп кенә сөйли. Озын-озак хөтбәләр белән зарыктырмый, ялыктырмый. Вәгазьләре кыска, әмма зирәклек белән тулы. Гыйлеменә, хикмәтенә сокланырлык. Мазһар хәтер сандыгына салып барган энҗе бөртекләрен кадерләп кагаз битенә тезде. Кадерле тыңлаучылар, повестьның дәвамы киләсе видеоларда. Очрашканга кадәр исән-сау булып торыгыз.